Булганнан барда була. Ул 2015 елның ел хатын кызы, Рәсәйнең мастер-повары. Казанга ул кулына нибары 5 сум 10 тиен акча тотып юлга чыгып китә. Ә бүген Татарстанның иң күренекле язучы шагыйрәләренең берсе, тулы комплекслы ресторан бизнесы хуҗасы. Аның каршымыр хатирәсе һәм Ялантауга ай кунган романнары күп китап сөючеләрнең мәхәббәтен яулады. Бүген исә күренекле язучы шагыйрә һәм атаклы бизнес-леди ачыктан-ачык әңгәмәдә кунакта. Серләре начармы хөрмәткә лаек кунагыбыз? Хәзер беләбез. Әйдәгез, дәвам итик. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Дворянское гнездо ресторанына рәхмәтебезне белдерәбез. Исәнмесез, хөрмәтле телевизор караучылар, ачыктан-ачык әңгәмәне башлап җибәрәбез. Бездә бүген кунакта танылган эшмәкәр һәм күренекле язучы шагыйрә Равилә Шамил кызы Шәйдуллина. Хәерле көн, мөхтәрәм кунагыбыз. Хәерле көн, Ильяс. Равилә ханым, сезнең мактаулы исемнәрегезне санап бетерлек түгел. Рәсәй мастер-повары, иң шәп гаилә бизнесын оештыручы, Татарстанның иң уңышлы эшмәкәре, 2015 елның ел хатын кызы, Татарстанның ат казанган сәүдә хезмәткәре. Шул вакытта сез бик гади һәм тыйнак кеше, мин сезнең белән беренче көн генә таныш түгел. Равилә ханым, мин нәрсәгә игътибар итәм? Сезнең каршыда кем генә утырмасын, сез һәр вакыт аның белән бер баскычта, бер дәрәҗәдә булып сөйләшәсез. Чынлап та гади һәм тыйнак. Менә шушы гадилек һәм тыйнаклык ул тумыштан килгән гадәтме, әллә тормыш тирәнлеге белән үзләштерелгән бер сыйфатмы ул? Ильяс, менә гадилектә галилек ди бит. Шуның өчен мин кемдер булдым дип әйме. Син үзең өстән куясың икән, мин намаздагы кешеме? Ул Аллаһы Тәгаләгә андыйны шатмый, яратмый. Аннан соң безнең инде нәселдән килгән менә шулай, безне бабам дим миндә әти әним өйрәтте. Үзең кешедән өстән куйма дип. Менә шуннан килгән инде, менә шулай яши инде. Аңлыйсың. Чөнки без һәммәбез дә кеше баласы, без һәммәбез дә шәхес. Ул менә идән юучымы? Или ул менә олы дәрәҗәгә барып җиткәнме? Без шәхес, бөтен кеше шәхес. Менә мин шул ни белән яшим инде. Шуның буенча яшим һәм балаларыма әйтәм, менә шулай булыгыз дип. Минемчә шулай дөрес инде ул. Равилә ханым, шундый ук мөнәсәбәтне тормышта үзегезгә карата еш очратасызмы? Юк. Күбесенчә менә безгә бит инде өстән карыйлар бит, өстән. Менә мин бит инде бу эшкә килгәнче миңа 15 яшь иде, әйме? 15 яшь. Ул вакытта без үзебез теге 15 яшь, аннан соң эшкә мендек бит инде, эшләдек инде көне-төне. Мин аңлый алмыйм менә хәзерге яшьләрнең менә кешегә карата мөнәсәбәтен. Минемчә хәзер халык икенче. Яшьләр икенче. Сез аны сизәсезме, Ильяс? Тәрбия башка. Тәрбия башка. Менә безне бит элек әби-бабай тәрбияләсә, хәзер безнең нидә өстәлдә теге телевизор, менә кулларында үзегез беләсез инде. Менә алар туганда ук шуны белә туа бит. Һәм менә шуны тәрбия ала. Менә кияүгә чыккан вакытта, өйләнгән вакытта да кеше бит башта матди ягын карый башлады. Кая китте ул мәхәббәт? Матди як менә мин шаккатам. Хәзергә. Шуның өчен безнең заман дип әйтәм инде, мин шулай сөйләшәм, чөнки мин бик күп яшәгән, бик күп эшләгән кеше. Безнең заманда икенче иде. Танылган алман язучысы Леон Фейхтвангер талантлы кеше бар яктан да талантлы дигән гыйбарә әйтеп калдырган. Бу нәкъ сезгә туры килә, Равилә ханым. Ничектер мактап әйтү түгел, чынын барлыгын әйтәбез. Чөнки сез чынлап та популяр язучы шагыйрә һәм шулай ук бик булган эшмәкәр. Бу ничек шулай килеп чыга? Ничек барсын бергә бер кешедә тупларга? Аның рецепты кайда яшерелгән? Әйтеп битегез әле. Беләсеңме, Ильяс, менә мин 2нче класстан, 1нче класстан язам. Мин бик күптән язам. Мин мәсәлән, менә шушындый эштә мин ашчы булам дигән фикер минем башыма да килмәде. Һич кайчан. Әти әним инде икесе укучы. Без инде 5 бала. Әти авырып китте. Без ничәнчедә укыган чак булды икән инде. Бер әни эшли. Аннан соң
Менә монда Казанга килгәч, мин прописка юк. Укырга барырга урын юк инде. Мин хәзер күрәм, егылам. Аш-су осталары әзерләп торган шундый мәктәп инде. Һәм мин шунда килдем инде. Урысча белмим. Шуннан документларны инде алып килдем дә, мен әйтәм, куда поставить документы дим. Сорыйм дигәндәге ханымнан, безнең кеше түгел инде. Теге әйтә, ставить бутылку ди. Положить надо ди. Менә шулай итеп килгәч инде өйрәнелде инде, урысчасын да әзмәс өйрәнеп бит инде. Менә шул язу минем бер күңелемдә булды. Мин эшләдем, мин инде 20 яшьтән 25 кешелек коллективны җитәкли башладым. Чөнки минем әүвәлге бабаларым минем алар инде сәүдәгәр булган. Менә минем әле генә язган роман, менә бу роман бит инде чыкты 2 томлык булып. Менә шул романда мин үземнең нәселемнең 100 еллык тарихын яздым. Әйме? Ул инде теге Гүзәл Яхиның шул темасы. Ләкин миндә татар халкының сөргендә дә, шундый авыр хәлдә дә нинди булып калганын күрсәтәсем килде минем. Һәм шуны яздым. Минем менә шул бабамның килгән сәләт булса кирәк инде. Менә шулай эшләп кителде инде. Аннан соң инде бит шактый эшләнгәч, исемле булгач, башта бит әдәм баласы башта эшли фамилия өчен. Аннан соң фамилия эшли башлый. Аннан соң менә шушындан форсаттан файдаланып әйтәсем килә. Менә безне бит пешекче дип әйтәләр, име? Без пешекче түгел. Менә әүвәлге 20нче гасыр әдәбиятын карасаң, анда Итче Хәсән, Ашчы Гөлсем. Хәзер менә битен кеше әйтә, менә безнең халык язучылары да инде безне пешекче дип башлады. Пешекләү әүвәл заманда зур мал суйганда аның шәгесен пешеклиләр, начар исләй бер иде, булаймы? Шуңа күрә менә мин әйтмәкче булам, безне алай итеп пешекче дип әйтмәгез әле, без ашчы. Ашчылар без, әйе. Мәүлә ханым, иҗади метафоралар сезнең эшмәкәрлек юлыгыз буйлап озатып бара. Сезнең кафегыз Кукан, әйе. Рестораныңыз Дворянское гнездо. Кукан аты риваяте белән мин күптәннән таныш. Әйе. Бизнесыгызның башка бүлекчәләренә исемнәрне ничек уйлап таптыгыз? Менә бу Дворянское гнездо дигәне, мин инде аны үзем татар җанлы бит инде күрсәтмәкче булдым. Мин моны атадым Морзалар мәҗлесе дип. Шуннан телефон шалтырды. Монда Морзалар мәҗлесе шушымы диләр? Морзалар мәҗлесе. Шуны әйләнде инде шуңа. Менә шулай әйләнде. Аның исеме менә элекке шулай иде. Чөнки Морзаның кем икәнен аңлаучы кеше калмады, Ильяс. Кукан атын фала аңлап кабул итте. Минем бит инде менә бу китабымда менә бу Кукан, менә шушы атның исеме, ул минем роман буйлап килә. 2 томда да килә ул. Чөнки минем бабама Гыйният абый, ул Үзбәкстанда булган, һәм ул бабайга бүләк иткән чабышкы, гарәп чабышкысы, аргамага. Менә шуны инде бабай ничек гына кайткан монда, безнең теге Теләче районы Алан авылына, мин анысын белмим, чөнки сөйләүче кеше калмады. Шул анда кайткан инде, гел беренче, безнең әтигәндә шул атсыны чапкан, гел беренче килгән сабан туйлары булган бит инде. Аларны 2 атна, элек бит сабан туй бер генә кем булмаган ул. Ул бит 2 атнага сузылган. Бабайны инде әти шулай җөргән, алар йөрткәннәр шулай ни буенча. Һәм коллективизация. Моны алганнар инде. Нигә? Аның Йолдыз исемле ни булган? Кылыны туган. Йолдызны инде суй башлаганнар. Ул шабышкы булган бит инде. Ул бит шуннан кайткан, ул инде монда кайткач кына туган, тегеннән кайткан бит инде. Тегесе белән инде сукага җиккәннәр. Бабай килә дә кочаклап елый икән, шикәр алып бара икән үзенә. Менә шуннан бер сәйткән сука башы тутышы. Карагыз әле 2 Кукан ялый дип. 2 Кукан ялый. Һәм шуннан инде менә бабай Кукан, әти Кукан, без Кукан, безнең балалар Кукан.
Менә кушамат булып калган. Башта мин уйлыйдым, ничек инде шундый матур фамилия, без Муратов бар инде, без шундый инде гаилә, атаклы гаилә инде. Шуннан мин хурлана идем. Шушы белгәч, аңлагач, мин менә монда җир килеп чыкты да, һәм шушы Куканга һәйкәл салдым. Менә бу ул бит аның кыяфәтенә карасагыз, ул бит ат абзары шикелле. Карагызлар менә ул агач нигә. Һәм менә шул һәйкәл менә монда бит инде безнең һәйкәл бар кешеләргә репрессировали. Ленин бакчасында беләсез бит. Монда менә шушы атка Куканга һәйкәл булды инде. Салып куйдым шуны. Башта халык аңламады, ни бу, нинди исем бу. Бик матур гамәл. Әйе, бик менә шулай итеп, мин үземнең нәселемә һәйкәл салдым дип уйлыйм инде. Афәрин. Эшмәкәрлек өчен катлаулы 90нчы елларны җиңеп чыгарга сезгә Рауилә ханым. Авылда алмагач төбенә яшерелеп куелган 3 литрлы банкадагы долларларыгыз ярдәм иткән. Бу тормышта бәхетле билетларны еш тартып чыгардыгызмы? Бик авыр сорау бит бу. Бәхетле. Мен хәзер әйтә алмыйм. Минем бәхетле билетым ирем Шамилгә күйгә чыгуым булгандыр. Чөнки менә ир кеше минем шикелле хатынга түзеп яшәве. Бу бит инде гамәлгә сыят торган түгелме? Мин бит төннәр буенча юк итмәйдем. Төннәр буе. Менә монда сез белмисез, менә әвәлге заманның, менә безнең заманның менә бу сәүдә эшен сез белмисез. Мәсәлән, сиңа килеп керә кунак. Ул кунак инде олы даирәдән була инде, килеп керә. Ул синдә 12 хәтле, 1 хәтле утыра, ул кайтып китми. Син аны ташлап кайтып китә алмыйсың. Ә синең гаиләң, мин малаемның, кызымның ничек үскәнен дә сизмичә калдым. Улым белә кызымның. Аларны мин җитәкләп мәктәпкә дә илтә алмадым. Чөнки миңа кайсы булса да мәктәптә анда кеше балаларын каршылый иде. Аннан соң, менә мәсәлән, яңа ел. Bütün kişiler kos gerek, apelsin gerek, mandarin bütünüsü de gerek mi? Şimdi menə bitti elhamdülillahi. Toqta men aytam, bütünüsünü işledim indi. Qaytıb yanıya qarşılayım desem, mənə şartlardılar. Әллә kimnin qazı yok. Men yürüp үйгә qaytam da qaz әзер бит инде mi? Үйдән тизен алып китәм. Минем балаларым казсыз кала гаиләм, ләкин мин шундый заманы. Şunday zaman iyi. Sonra benim yerim işli başladı. Kozunun buton kesip koya başladı. Olup gitmesin diye. Ne şuraya işledik indi. Biz indi bir iş indi bizim için. Şöyle dersin karşı işe köyüne çıktın indi deyip. Ben işe köyüne çıktım. Çünkü şundan başka bizim mene hazırki zamanda da ben oğluma da kızıma aytım. Tınlağız hele. Siz mene gailengizin olarның en başta gaileyimi. Ondan sonra şimdi. Men aytам, başta men aytам, işingizni birinchi o'ringa qo'yinglar ekan. Siz men aytам, bu big zo'r biznes bit endi. Men hozir gostinitsa ochmoqdashamiz endi, 6 etajli gostinitsa zo'r endi. Men aytam, siz bu ishni nechga yetib olib borasiz ekan? Menda bitmang kerak tugul. Mening endi hozir meni ko'proq tegi arxivdan yozasım kelar. Mening shunday yozasım kelar. Qo'ychag'imda aytam da endi tunlar bo'yi yozam qo'ychag'imda. Менә bu iş bilen, менә uylagız әле siz yazу, şiir yazу мәсәлән. Benim her kişinin була бит инде еженедельникләр, көндәлек язып торган işni. Benim yazып куелган булай. Аха, кредитны бу көнне түлисе, зарплатны бу көнне, налогны бу көнне, аннан соң минем китә. Юк, үлмәм мин. Кыйылырмын гына яфрак булып агач төпләренә. Ак бураннар кебек булармын да, әйләнермен кар көртләренә. Аннан соң зарплата күпме, теге күпме. Әнә көндәлекне минем кайсы шакар, үзем дә шаккатам. Менә шундый минем тормыш инде. Тормышыгызда романтикага урын күп булдымы? Күп инде. Бер тарихны сөйләп китегез. Бәлки сезнең очрашкан вакытларыгыз Шамил абый белән. Şiiriyetkə də düşdümü bu tarixlar? Nişik düşməsin indi o. Mənə nişik düşməsin indi o. Məsələn, mənə yalan toğu ay qonğan degəndə, mənə biz tağ başından mənə yıldız söyləyən vaxt, o mənim turmuşum. Ondan sonra Ayba tağı boyundan bəxit şəşəgi izləb жүргən çaq, o mənim, biz onu ikə izlədik. Həmindən tapdım bit.
Şol bähat çeşegen. Sizden taptınız. Yanımda bit. Şınlıkta. Eyyimine tezden 50 yıl birge yaşayız elhamdülillah. Ne şol indi. Kim etmişli, bizimin yerime en başta özüm kaşık buldum. Niye? Özüm kaşık buldum. Deniz Океан зур киңликләр җәлеп итә сезне тагын, Равилә ханым. Сулыкларга, чынлап та, шушындый киңликләргә мәхәббәт кайдан килде? Сез инде рәхәтләнеп зур круизларда диңгез сәяхәтләрендә эшләп китә аласыз, беләбез. Чынлап та, бу шигърияткә илһам алып кайта торган сәяхәтләр. Мин йолдызлыгым буенча балык. Мин бик су яратам. Ondan sonra biz bir yaş bu pandemiya başlangança nindi bulsa da zor linerga oturup indi bütün illerini gezip görüyoruz indi şolay. Çünkü maddi yaktan etmegindi hazır jengel. Ondan sonra koşağına çıkıp da gidesi gele. Mene nide Kostu degen linerde yürgende bizni delfinler gailesi zata keldi. Delfinler iyi. Mene ol etisenisi bir iş balası olgan deydi o. Мен шуны hiç күз алдына бүгін дә кетмей. Аларның чумуы, аларның аны үземнең гаиләм белән аны чагыштырып, инде мен әйтәм, карар мен әйтәм. Дельфинның да, балыкларның да, балыкмы соң дельфин? Унысы җәнлекме, ул балыкмы, кем? Миңа калса балык. Балык микән ул? Менә шулай итеп, анда бит инде йөргәндә шигырьдә туайын, бернис туайын. Шушыннан кайтканнан соң инде сез бер китап язарлык илһам алып кайтасызбы үзегез? Алып кайтам. Мин анда бик бүтән сунтыла, менә мондагы бүтән менә бу сәүдә өчен. Безнең бит әүвәлге заманда безнең исемебез Таргаш иде. Biz хәзер генә бизнес лиги булдык. Сәүдәчеләр инде. Әйе, безнең аны юк, безне алай әйтмәйләр, Таргаш дип әйтәләр. Бик күңелсез исем инде. Сәүдәгәр юкса инде. Әйе, сәүдәгәр булса әйбәт, аны Таргаш инде. Белмәдем шулай ниндә тулай туракта яшим. Бер егет белән танышкан идем. Шул килә бит һәм мин дә чыкканмын инде. Һәм шул бер кешедән туктатып сорый. Монда Таргашлар тулай турагы кая ди. Min koştum başka görünmedim orada gitti. Bayan gelip Targaş bölümünde. O Targaş bitinde alıp satar mısın bilmiyorum ki. Topasın da şu. Topas bitinde, olay tugul bitinde. Şundan mene bu Sovyetler Sovyeti bitti de biz hazır biznesliğe gibi olduk. Anınçı. Mene şu yolunu ötmişe bulup olmadı şu. Biz indi şuşa motor noktada aşıqtan aşıq әңгәмәбезнең беренче өлешен тәмамлап Равилә ханым. Инде әлегә без реклама карабыз. Бездә реклама. Biz aşıqtan aşıq әңгәмәне икенче өлешендә әйләнеп кайтабыз. Әйсегезгә төшерәм. Бездә бүген кунакта танылган эшмәкәр, күренекле язучы шагыйрә Равилә Шамил кызы Шәйдуллина. Кабаттан хәерле көн Равилә ханым. Хәерле. Автор башкаручылар, язучылар, гомумән композиторлар, иҗат кешеләре без бу дөньяда тапшыручылар гына дип хәбәр итәләр. Ягъни иҗади продукт алар аша килә. Сезнең очракта илһам, сез язган шигърият, язучылык осталыгы бу Равилә ханым тормыш тәҗрибәсеме, күзәтү осталыгымы, ниндидер бер туплаган белемме, әллә шулай да инде сезгә бу мәгълүмат кайдандыр өстән килеп төшәме? Минем әти гаҗәп талантлы кеше иде. Сугышта булган бит инде 7 ел сугышта булган ул. Башта теге армиядә булганда шуннан киткән, кайткачтаган армия хезмәте теге җиңеллекләрне тәкъдим. Аның менә ник саклаган, аның менә мин хатларын укыйдым да, аның хаты бер әсәр кебек иде. Шул минем уемча, ул миңа әтидән күчкәндер дип уйлыйм мин. Аннан соң менә бер язганда мин бер 22 сәгать язганмын. Бер генә мәртәбә булды анда хәл. Нәрсә язганымны белмим. Менә белмим, яздым да, шуннан ирем инде икенче этаждан төшкәндә син үләсең бит инде утны сөндереп куйды миңа. Менә шулай ул каяндыр килә, менә аны язам дип язып булмый. Кайчагында менә төнлә башка әллә нәрсә килә, мен язам шуны язып куйым дисем, ирнәм язып, иртә белән язырмын менә. Онтам. Менә шушындый вакытлар кайчан башланды? Илһам килү дип алыйк. Гел. Мин аннан соң менә минем шушы менә кайсы кешегә әйтәйин, менә хәзер пенсиягә чыккач романнар әвәли башлады дип әйтәм.
Мен пенсияға шыққаш түгел, мен күптәннен жазам. Аны менің оқытушыларым, аны бүтін кіші біле. Ауылға келген вақытта, ауылға жазушылар келейді бітінде, сізге де келген, бізге де келді. Мені енді ең башта шол, міне қарағыз әлі деп етелер. Міне шошы тұрмышның шошы мен аңламаған яғы, мені шошы ош су өлкесіне алып келді. Ош су өлкесіне. Мен енді ойлайым, міне қойшанда болса, міне асфальт астында қалған шошы не болды, міне ижатқа ұмтылыш. Hem taşını tişip gelip çıktı sonundan. Gelip çıktı da мен енді башта балалар міне жейді ұнық бетен дейме. Жейді ұныққа өзімнен алар менің шағырларын оқып өсті енді балалар кітабы. Ondan соң енді өзімнің еш уақытта шоны самими болған екен шағырлар. Оларны шығардым сихатләну. Оны Америкада тәржіме етті Сурая ханым. Оны таш білегіне бастырып болып қойып болмай екен. Мен ішім жоқтан ғына қойсық шайтайын, аңа міне бүкш жазып бере екен, некілік жазмаған, бойығаш жаза башлады дейлер еме. Хиш алай түгел, менің yazасы келуі міне шушы, менің талант дебеклігі алам ендейме. Міне шулай келіп шықтайын, міне қазір еңа тау башында бөрі бар деген міне бұл әсет, шол приватизацияға бағышланған әсер енді ол. Ашсу өлкәсендә сезнең варисыгыз, ул да булса аныгыз Мурат. Ул инде 6 яшьтән үзе ипи сала, хыялы Парижга кондитерлыкка барып уку. Билгеле, һәр кешегә дә үзе артыннан килгән варисы, аныгы булу ул зур шатлыктыр. Бизнесыгызны киләчәктә нинди итеп күрәсез? Һәм язучылык осталыгында да үзегезнең варисыгыз булуын телисезме? Мин аларны күрмим. Күрмисез? Юк. Мен аларны көрмеймін. Лекен мені ашсу бойынша, менде бүгінгі күнде ұнығым Камил яшай. Камил ұнығым, ұлымның ол енді бек ақылды тәртіплі мала енді. Мені оның айтады, Дөвәне, сен орғансыңдыр енді деп қойтқаш, сонда меңа пішірейінді, пішірген бола. Мені бұл Мурат дегені енді, ол енді 6 яштан ипи сала. 6 яшында мен ипені мистен алам ғана. Бисмилла әйтіп башлай ашны. Аның ипи шулай менә барып піша енді, неден формасынан шығып. Ол енді әнисіне, мәсәлән, іштен қайтышына іш пішмәк пішіріп қоя. Бір 6-шы класста оқығаннан бәліш сала ол. Менә шундай малай. Ялгышмасам, Мурат менә монда да басып тора. Хәзер зур инде. Хәзер зур үстеләр. Менә аның монысыдыр инде. Менә монысы Камил инде. Субханалла, бай кеше. Мин бик бай кеше. Ильяс, менен кіші сұрай, сен баймы дейлер еме? Кімнекі бар тағын жейді ұнығы? Жейді бейт. Жейген елдіз кібік жейді ұнығын кімнекі болсын әлі? Аллаға пікір әйе. Әлі сіз төп ішчәнлігіңізден тыш, бик зур, мөһим изге эшләрдә башкарасыз. Озак еллар инде хәйриячелек белән шөгыльләнәсез. Сез инде ярдәм иткән, чынлап та ярдәм иткән зур эшләрегезне санап бетерлек түгелдер. Әле тарихны хөрмәт итүегезне беләбез. Тарихи объектларны төзеп бетерергә акча сарыф итүегез, булар да зур эш. Аллаға шөкер. Булар күңел кушып эшләнеләме? Әллә кемгәдер нәрсәдер дәлилләргә телисезме? Мин беләсезме, мин Аллаһ Тәгаләдән башка әллә кемгә, башка бер кемгә дә бер нәрсә дәлил кирәк түгел. Мин менә бер Аллаһ Тәгаләгә ышанам, шуңа таянам. Намазым әлхәмдүлилләһи укыйм, намазларым тыелганнан тыелып яшәү. Минем яшәүнең әүвәл заманда ул алай булмады. Әүвәл заман икенче булды ул, Ильяс. Менә хәзерге заманда безнең бөтен мөмкинлек әйме, менә шушы тыелганнан тыелып яшәргә мөмкинлек бар. Мен шуңа сөенәм. Минем балаларым хәрәм ашамый. Алар, менә минем улым килә дә, әни, бу колбасада доңгыз юкмы дип сорый. Мен айтам, улым, кем инде безнең өйдә доңгыз тотсын дип. Шуңа мин бик шат шуңа. Мин бик шат. Балаларым дингә якын, ураза тоталар, балаларым. Оныкларны айтам әле, балаларым дингә бик якын. Хәйрия уе кайчан башланып китте? Сезнең уйларыгыз. Менә акча башта җитмәде инде ул. Чөнки менә шушындый бизнесны төзү өчен Ильяс акча җитми ул. Аны кредит алына инде, чөнки ул гынах, ләкин алам инде мин аны. Акча җитми, соңыннан инде менә эшли башладык, күтәрелеп китте инде. Аннан соң инде кеше мөрәҗәгать итә башлады. Кемнең баласы онкология белән авырый, кемнеке.
Şolarga indi jiberem indi 100.000 şolay jiberdik indi şolay. Ondan sonra meşitke indi bizim. Ondan sonra avulubuzga indi buluşam dip ettim. Onlar mene garip avru balalar bolğanга fatir alıp bir işraklarda boldu indi. Buluşam indi. Onu mene minany özüm işleyim dip işlemeyim. O benim көңелемнән чыга. Күңел куша. Менә карыйсың да, менә бу кешегә ничек авыр. Сиңа бит җиңел булыш. Һәм миңа белә кайта. Менә булса бик яхшы. Менә шул миңа Аллаһ Тәгалә барсында күрә һәм миңа белә кайта барсы. Чынлап бик изге гамәл. Изге гамәл, Аллаһка шөкер, әлхәмдүлилләһ. Мин сезгә хәзер берничә кыска сорау бирәм, блиц сораштыру. Сез аларга кыска гына җавап бирергә тиешсез. Киттекме? Киттек. Хәзер сезнең башыгызда нинди җыр яңгырый? Хәзер минем башымда Бишмәтеңдә синең биш тимә дигән җыр. Менә минең Чибәр кызга дигән җыр ул. Менә бик матур халык. Минем аны аби җырлый, аби шул ковидтан үлеп китте. Әгәр дә сез архитектур корылма булсагыз, ниндисе булырсыз? Мин әүвәлге заманның теге колонналары белән эшләнгән, шундый бизәлгән, шундый корылма булыр идем. Мин нигәдер Мисырдагы пирамида дип әйтерсез дип уйлаган идем. Мисырдагы пирамиданы яратмыйм. Сезне җәлеп итми. Юк. Аңлашылды. Әйе. Ун яңа китап язу яки Казанда молекуляр аш бүлмәсе булдыру. Юк, он яңа китап язам. Үзем белмәгән әйбергә кат. Сез инде моңа җавап бирдегез. Хәзер инде сезнең кулыгыз каләмгә тартыла. Әйе, минем каләм, минем өчен каләм. Аңладым. Бүген үк тормышыгызны җиңеләйтергә теләсәгез, беренче чиратта нәрсәдән баш тартырсыз, Рауля ханым? Минем тормышым булай да җиңел. Булай да җиңел. Нишләтеп җиңеләйтим аны? Чынлап та. Миннән дә бәхетлек шул юк бүген көндә. Менә бит. Менә алар бәхетләр. Менә байлыгым минем, менә бит. Чынлап та җиңел тормыш, бәхетле тормыш. Алга таба да шулай булсын. Рәхмәт. Тормышыгызда әле нәрсәгә өлгермәдегез? Инде тагын нәрсәгә өлгерим икән, Ильяс? Миңа калса әле мемуарлар җитеп бетмидер. Үзегез турында күбрәк тарихлар язып калдыгыз. Менә бит язып мадашам. Менә. Мин шуны язып мадашам. Вакытыгыз җитсен. Мин үземнең тормышымны язып мадашам менә хәзер. Бик мактаулы эш. Планнарыгыз шулай да ничә ел алга төзелгән, Рауля ханым? 10 елга. 10 елга алга. 10 елга. Димәк. Менә мин план булай дисем, анда кыска гына җавап бирәм. Минем план булай. Минем 10 еллык планым. Шул 10 еллык мин бүләм. Әүвәл заманда 5 еллык бар иде мәйм. Менә бүләм. Менә шуны кайсысын кайчан эшләргә тиеш мин. Ул минем бүленгән, ул минем куелган, ул кайчан минем эшем бетәргә тиеш. Менә шулай 10 ел үткән дә бүләм, аннан соң атнага чаклы бүләм. Үз-үзенә күпне бирә алучы көчле түгел, күп нәрсәдән баш тарта алучы көчле Америка язучысы Роберт Хайнлайн. Сезгә бу тормышта нәрсәләрдән баш тартырга туры килде, Рауля ханым? Бүгенгесенә ирешү өчен. Ой, бик күп нәрсәдән. Мин 20 ел отпускага чыкмадым. 20 ел отпускага чыкмадым. Алай буламы ул? Була икән, мин 20 ел отпускага чыкмадым. Менә шулай булды. Аннан соң менә бу беләсезме, мин бит теге әүвәл заманда шилнок диләр иде. Менә моннан алып китеп, бик авыр еллар булды бит, әйме? Польшага барып ташу, Румыниягә әйбер ташу, аны сату, аны монда кайту. Ул бит инде әдәм үзе хөрмәт иткән кеше бу эшне эшләми. Ә мин аңа бармыйча булдыра алмадым. Әүвәл теге 90-нчы еллар, бик авыр заманнар иде. Бик күп булды инде ул, бик күп булды. Беләсезме, мин сезгә тагын шуны әйтәм. Мин авылдан килгәч, без 2 көн укыйбыз, 2 көн эшлибез. Мин 2 көн эшли идем, 18 сум стипендия, аның квартирага нигә бит 5 сум пала айга. 5 сум. Мин 2 көн ашлый идем, 2 көн аштыра идем. Менә бу баш тартып, менә бу нәрсә булды икән. Чөнки әни безнең әти йорт сала, әйме? Без аби белән монда килдек. Аби соңыннан булды Тасма заводының генераль директоры. Біз Уфалла тартып үстек. Менә шу белән ташып, шулай итеп бик тормашып үстек без. Менә шулай теге кеше кигәнне кимәдек, кеше ашаганны ашамадык. Ләкин без бәхетле идек. Сез бәхетле. Ул вакытта без бәхетле идек. Булмаса да бәхетле идек, чөнки безнең әти-әни исән иде. Без өйдә аннан соң көн сайын теге тәлинкә, кара тәлинкәдән теге бер нинди спектакльне күрсәтәләр, сөйлиләр идеме? Шуннан без шуны тыңлый идек. Безнең әти-әни утыртып
Biz bir gibi okuyorduk. Biz bәхетлiydik. Biz o zaman için biz bir bәхетле булганбыз икән. Рауилә ханым, Шулай. тапшыруыбызның шушы бәхетле нуктада соңгы соравына да күчик. Сез инде бүгенге әңгәмәдә берничә тапкыр искә алдыгыз. Мин бүген намаз укыйм, мин бүген диндә дип. Әлхәмдүлилләһи. Тормышыгызда дин пәйда булгач, ул ничек үзгәрде? Беренчедән минем иремә карата карашым үзгәрде. Икенче, менә бит инде без башта biz бит хатын-кыз шундый инде ул. Хатын-кыз шундый инде без менә үсеп китәбез дә, ирем бит инде минем нидә пенсияда инде хәзер. Анда язылган, иреңне хөрмәт итмәсәң, сиңа иҗмах булмас дигән. Иң башта иреңне хөрмәт ит. Мин аны элек тә хөрмәт итәм. Мин бик яратам. Гомеремдә аннан да күп яраткан егетләр күп була бит инде чакта, әйме? Ләкин минем аннан да күп яраткан кешем булмады. Шундый зур ярату белән ул минем гаҗәп акыллы кеше. Тагын кабатлап әйтәм, акыллы булмаса минем белән яши алмас иде. Шундый ут кеше белән яшәргә бик авыр булыр иде инде. Хөрмәт артты сезгә. Хөрмәтем иремә карата хөрмәтем артты. Әти әнине без әнине бик каты бик хөрмәт итеп заттык. Әнине 90 яшенә җитеп, минем әним намазлыкка икенде намазына кирип китте дә, абыйда икенде намазлыкка ятып үлде. Беләсез, 90 яшенә эшәй калган иде ул. Менә шундый бәхетле карчык иде инде ул. Аны авылда бик хөрмәт итәләр. Мин беләсең, Ильяс, мин бәхетле шуның белән, мин шундый гаиләдә үсүем белән бәхетле. Чөнки безгә кеше берне тимә, нитмә, кешегә авыр сүз әйтмә, кешене рәнҗетмә дип безне шулай итеп үстерде. Без шулай үстек барыбыз да. Мин шундый бәхетле. Һәм мин балаларым да шундый булуын теләр идем. Һәм алар шундый да. Рәхмәт, Рауилә ханым, бүгенге әңгәмә һәм ачыктан-ачык җавапларыгыз өчен. Әле алга таба да шушындый матур очрашулар чынлап та насыйп булсын. Алла теләсә. Шулай булсын, рәхмәт. Тапшыруны төшерүдә күрсәткән ярдәме өчен Дворянское гнездо ресторанына рәхмәтебезне белдерәбез. Улым минем һәр чак каләмгә тартыла дип белдерде ул бүгенге ачыктан-ачык әңгәмәдә. Чынлап та Рауилә Шәйдуллина Мурат язган әсәрләр һәр чак халык йөрәгендә. Рәхмәт, бүген безнең белән бергә булганыгыз өчен. Киләсе очрашуларга кадәр сау булыгыз.